Матур бәйрәмнәрнең берсе якынлаша. Нинди бәйрәм икән беләсеңме? Беләм. Нинди? 26 апрель. Юк әле, аныңчы халыкара театр көне бар 27 март. Ләкин син дөрес җавап бирдең. 26 апрель Габдулла Тукай туган көнне татар халкы шигърият бәйрәме һәм туган тел көне буларак билгеләп үтә. Аңа кадәр әле 39 көн бар, балаларыбызга бөек шагыйребезнең шигырьләрен өйрәнергә вакыт җитәрлек. Быел да безгә килгән иң яхшы шигырь укучыларны экраннар аша күрсәтәчәкбез. Хәзер исә балалар өчен яңа җыентык белән танышырбыз. Анда Габдулла Тукай әсәрләре урын алган. Соңгы елларда гына бездә Тукайның китаплары 90 мең тираж белән чыккан икән. Тулаем тиражын санап караган идек. Менә соңгы берничә елда гына чыкканнары. 2016 елда Габдулла Тукайның без сериясын чыгардык. Тукай хазинәләре дигән. Анда 3 китап булды. Берсендә шигырьләр, берсендә әкиятләр, берсендә мәсәлләр һәм 4нчесе аның буягыч иде. Аны әле безнең берничә генә данада калдылар инделәр. Тукайның китаплары һәр вакытта да аларга ихтыяҗ бар, аларга сорау бар, аларны сорап торалар, аларны алып торалар. Узган ел чыгардык Су анасы белән Шүрәлене, алар инде Катыргыда. Аларында бик әйбәт алалар. Монысы яңа китап дип әйтеп булмый моны. Бу яңадан чыгарылган, кабаттан чыгарылган китап. Бу шулай ук 2016 елда чыккан иде. Тукайның балалар өчен шигырьләре, әкиятләре һәм исемдә калганнар дип аталучы автобиографик повесть урын алган китапта. Әсәрләрнең рус теленә тәрҗемәсе дә бирелгән. Бик әйбәт тәрҗемәчеләр тәрҗемә иткән дип әйтик инде. Бохараев тәрҗемәсе бар монда. Монда Маран тәрҗемәсе бар. Хәзер ниләрен, авторларын, тәрҗемәчеләрен искә төшерсәк, Домаева Валиеваныкы бар. Анна Ахматова тәрҗемәсе бар. Китапның үзенчәлеге анда рәссамнарның Тукайга багышланган картиналары белән дә танышырга мөмкин. Тышлыкта Харис Якуповныкы мәсәлән. Шундый әйбәт балалар рәссамы бар иде безнең Тауил Хаҗи Әхмәтов дигән. 70-нче, 80-нче елларда, 90-нчы еллар башларында Татарстан китап нәшриятында Тауил абый бизәгән китаплар бик күп чыкты. Һәм менә мондагы рәсемнәр дә аның элек Тукай әсәрләрен бизәгән китапларыннан алынды. Алар чистартылып, кирәдән чыгарылды инде. Тукай кайчан да кайда да Тукай инде ул. Су анасыз, Шүрәлесез, туган телсез буламыни.